Фәрит әфәнде, Рәшит Әхмәтовны ничәнче елдан беләсез? Күптән аралашасызмы? Аннан соң бит инде үзегез беләсез, безнең рәсми гәҗитләр мөрәҗәгатьләрне, дәгъваларны басмыйлар рәсми хакимиятләргә. Ә менә Звезда Поволжья рәхәтләнеп баса иде, әй бит. Э, ничегрәк аңлашу табып яшәдегез? Э, нинди хатирәләрегез иң якты? Хатирәләрегез нинди Рәшит Әхмәтовны белүдән дип әйтәм инде, аның танышлыктан. Шуны менә уртаклашсагыз иде. Бу бик көтмәгән һәм бик авыр вакыйга. Менә теге атнада гына әле сишәмбе көнне уйлап куйдым, Рәшиткә шалтыратырга кирәк дип, безнең резолюцияне бирсен әле хәтер, хәтер көненә чыккан дип. Аннан соң башыма бәргән кебек булды. Әмма ләкин гәҗит чыкты һәм Руслан куйган беренче биттә үк безнең резолюцияне куйган. Менә Элеккечә. Элеккечә безнең резолюцияне беренче биткә үк куйган һәм укый аласыз. Безнең хәтер көненә багышланган резолюцияне. Менә бусы өмет өмет бирә, бирә торган фал. Әйе, факт, әйе, чынлап та. Ә болай үзегез шәхсән кайчаннан бирле аралашасыз? Үзем, үзем э, аралаша, аралаша башладым бер 12-13 ел элек. Э, Татар иҗтимагый үзәгендә э, эшли, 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 эшли башлагач, даими эшли башлагач, һәм уртак телне бик тиз таптык, чөнки ул да кәй битергән кеше, мин дә кәй битергән кеше. Менә һәрвакыт телефоннан сөйләшеп тора идек. Безнең сәяси яктан да без бер юнәлеш кеше, без демократ, демократия һәм сүз, сүз, сүз иреге яклы кешеләр икебез дә. Шуңа күрә без фикердәшләр һәм дуслар дип дуслар дип әйтергә, әйтергә була. Менә чынлап та бер гәзиттәге безнең мөрәҗәгатьләрне, хатларны, белдерүләрне бастырмады, әмма ул даими, даими безнең бөтен материалларны, бөтен, бөтен документларны бастырып барды һәм шулай ук э, милли, милли фикердәге барлык менә минем шәхсән, шәхсән үземнең мәкаләләрне, Абдуллаҗан абый, Җәлаловның, Гөлфәния апа Җәлалованың күренекле милләт пәрвәрләренең материалларын һәрвакыт бастырып барды. Рәүф Ибраһимовныкын. Рәүф Ибраһимовныкын, әйе. Һәм чын менә ул аның русчасы бик әйбәт түгел иде, менә кызык хәл. Әмма ул чын милләтпәрвәр иде, менә бүтән безнең өчен үрнәк иде ул. Татарчасы әйбәт түгел иде бит. Әйе, татарчасы әйбәт түгел иде, әмма әмма үзе милли бик милли җанлы иде. Әмма милләт һәм чын милли зыялы иде. Әйе, милли зыялы иде чынлап. Әйе, милләтебезнең. Менә мин аңа һәрвакыт сокланып карап тора идем. Менә кайда ул КАИ һәм кайда ул менә театр тәнкыйть инде, театр тәнкыйтьчесе. Әмма ул театр тәнкыйтьләре буенча ул теге профессионал кебек яза иде анда терминнары белән, бөтенесе белән, бөтен бөтен яктан белеп. Мин аны чынлап та син әйтә идем аңа, син Леонардо да Винчи дип әйтә идем, безнең Леонардо, Леонардо да Винчи. Әле форсаттан файдаланып, Фәрит әфәнде, сезгә рәхмәт тә әйтәсем килә. Э, нигә дисәгез, э, менә хушлашу митингыннан соң Рәшит абый Әхмәтовны озатырга 20 кеше барды. Ул 20 кешенең дә 15-е Татар иҗтимагый үзәгеннән иде. Рәхмәт Татар иҗтимагый үзәге активистларына. Зиратка соңгы юлга кадәр озатыштылар. Рәхмәт. Киләчәктә дә шушы кыю фикерләрегездән тайпылмагыз. Милләт дип яшәвегезне дәвам итегез. Рәхмәт. Тагын инде бу якты хатирә калган булса, әйтеп китегез. Шундый менә истәлекләр, теге күңелгә уелып калган. Хатирәләр күптер инде алар. Күп инде алар, әмма ләкин нәрсә әйтәсем килә, ул чын татар иде. Менә чын татар кем ул? Чын татар ул батыр сугышчы. Батыр сугышчы. Менә хәзер әлбәттә батыр сугышчылар бик әз, әмма ул чын татар чын батыр сугышчы иде. Син менә беләсең бит, 12 елда аны агуладылар. Кем менә шул агулаган, агуланганнан соң син, синең, синең башыңа җиткәнче әз генә калган, калган, калганнан соң кем үз, үз юлына баса тагы. Әмма ул бер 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 Шуннан соң аның әле инфаркт булды. Әйе, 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 шуның белән бетте дә инде ул. Әмма ул бит ул үзенең эшен туктатмады, шул ук юнәлештә алып барды. Шуңа күрә ул чын татар иде, чын Чын батыр җанлы. Чын көрәшче иде. Чын, чын, чын көрәшче. Әйе, чын батыр иде, чын татар батыры иде, татар каһарманы иде менә ул, менә шунысы. Менә шунысы. Һәм тагы бер гаҗәеп хәл бар. Татар совет булмаса да, ул моңның, моң дигәннең, ә, ул бит әле музыка турында да яза иде бит әле күп. Һәм бу менә татарча белмим, әмма моңның менә нәрсә икәнен аңлый идем. Аны бит моның бит аның тәрҗемәсе юк. Аны татар кешесе генә аңлый менә. Я аны аңлыйсың, я аңламыйсың. Ә менә ул аңлый ничектер менә. Менә шундый. Татарлар да бар, аның моңның нәрсә икәнен белми торган. Әмма менә шундый искиткеч кеше иде ул. Шуңа шулай. Рәхмәт, Фәрит абый.